Тату гаилә балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең гаиләләрен күркәм чара берләштерде. Балалар һәм әти-әниләр үз осталыкларын һәр яклап әлеге бәйгедә сынадылар. Конкурс среди дружных семей в дружной семейке. Огромная благодарность семьям, которые, несмотря на занятость, напряженный график, житейские заботы, согласились и с готовностью откликнулись на наше предложение принять участие в конкурсе. Визит карточкасы биремендә һәр кайсы үз гаиләсе белән таныштырып, бәхетле мизгелләрен чагылдырган фотолар күрсәттеләр. 4 бала тәрбияләүче Шәйдуллиннар бәйгегә тулы составта килгәннәр. Алар һәр эшне дә бергәләп башкарырга тырышалар. Всегда уж нас объединяет везде помощь. Старший помогает в уборке, например, там муж помогает отвезти, привезти в садик бывает. Бәйрәмнең иң кызыклы өлеше әкияттән үзек сәхнәләштерү булды. Бер-бер артлы әкият геройлары булып киенеп чыккан балалар да әти-әниләрдә осталыкларын күрсәттеләр. Комиссаровлар гаиләсе дә бәйгегә ныклы әзерлек белән килгән. Гаилә кыйммәтләрен саклауда хөрмәтле әбиләренең дә ярдәме бик зур. Мондый конкурслар күбрәк оештырсыннар иде. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Мондый конкурслар бөтен гаиләләргә үрнәк булып торсын. Гаиләдә яратылып пешерелә торган ризыкларны да әзерләп килгәннәр. Бу өлештә дә аларның осталыгын жюри югары бәяләде. Бәйгедә катнашучылар шулай гаилә әлифбасы, гаилә гербын ясау, музыкаль бирем буенча да үз осталыкларын күрсәттеләр. Конкурсантларны таләпчән жюри бәяләде. Һәр катнашучы тәрбиянең гаиләдән килүен тагын бер кат исбатлады. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.